Мин артык әйттем, мин моны куйдым. Ул почмакта мин, ул прожекторда мин динимне югалтам. Синең белән ияреп барырга тырышам, һәм мин моны эшли аламы белмим. О, юк, мин артык әйттем, мин җитәрлек әйтмәдем. Мин синең көңне ишеттем дип уйладым, мин синең җырлавыңны ишеттем дип уйладым. Мин синең тырышуыңны күрдем дип уйладым. Һәр пышылдау, һәр уянган сәгать, мин үземнең гөнаһларымны сайлыйм. Синең өстән күз салырга тырышам. Яраланган, югалган һәм сукыр ахмак кебек. О, юк, мин артык әйттем, мин моны куйдым, моны уйлап. Гасырның ишарәсе, тайпылу минем тезләремә китерде. Әгәр бу фантазияләр таралса, хәзер мин артык әйттем. Мин синең көңне ишеттем дип уйладым, мин синең җырлавыңны ишеттем дип уйладым. Мин синең тырышуыңны күрдем дип уйладым. Әмма бу бары тик төш иде, бу бары тик төш иде. Ул почмакта мин, ул прожекторда мин, динимне югалтам.